Дәвам итәбез. 1986 елның 9 гыйнварында Иске Кулатка районы Масеевка авылында дөньяга якташыбыз Аввязов Рөстәм Рива улы туган булган. Матур юбилей тантанасы белән ихластан аны безнең тапшыру аркылы әтисе Рива Таһир улы, әнисе Наҗия Алимҗан кызы, бер тума абысы Рамис, тормыш иптәше Эльвира, кызлары Элина һәм Дарина, апасы Роза, абысы Каюм, апасы Зөлфия, җизнәсе Алик, аларның балалары Марс, Зарина, Эмир, апасы Гүзәл, кызы Эльвина, сеңлесе Лилия, Атлаштан әпкасы урынына калган Рәшидә апасы һәм Каюм бабасы котлыйлар. Масеевка, Тольятти, Атлаш авылларыннан килгән бар теләкләрне дә мин җиткерергә тырышырмын. Газизыбыз башлап балалар бакчасына, аннары бик яратып мәктәпкә йөрде. Мәктәпне тәмамлагач, машина йөртүче һөнәрен үзләштерде. Әтисе сыман авылда үз хезмәт юлын башлап җибәрде. Язмыш сылтавы буенча авылыбызның иң гүзәл кызы, иң уңган киленебез Гөлнараны очратып матур гаилә кырдылар. Яшь гаилә буларак Самара шәһәренә дә күчеп киттеләр. Бүгенге көндә инде алар 2 кыз балаларын үстереп киләләр. Зур кызлары Регина 5нче сыйныфта укый. Кечкенә кызлары Аделяга әле бары 5 яшь. Мәрхәмәтле балалар буларак алар әти-әниләрен дә онытмыйлар. Гел килеп һәрбер эшләрендә ярдәм итәләр. Улыбыз тугач аңа баглаган бар ышанычыбызны да Худайга шөкер аклап яшәп килә балабыз. Ул безнең картлык көнендәге ышанычыбыз да, таянычыбыз, терәгебездә. Бүген матур юбилее белән котлап аңа ихластан гаилә иминлеге, бәрәкәт, мал муллыгы, уңышлар телибез. Без әти-әниең өчен һаман да син шундый ук кечкенә малаебыз Рөстәм булып каласың. Хәтерлибез синең беренче аваз салуыңны, аннары сиңа дип иң матур исем эзләвебезне, матур итеп тәпи йөреп китүеңне, беренче сүзләрең, тәүге җитди адымнарың, барысы да нык истә балам. Хәзер инде син бу хәлләрне үз балаларыңда күзәтәсең. Әйе, бер урында басып тормаган вакыт кешене улыгайта. Тик 35 яшьтә ир-егетләр бары чын мәгънәсен аңлап кына дөньяның яши башлыйлар. Синең атлар җигеп, җилдәй җитез йөри торган күркәм гомер мәлең. Бу чак барысын да булдыра аласың кебек тоела. Нәкъ менә бу вакытта кеше үз алдына күп бурычлар һәм максатлар куя. Без дә сиңа шуны ук телибез. Бел, син безнең горурлыгыбыз, гаиләңә тынычлык, бәрәкәт телибез. Киләчәк гомерең матур булсын. Нәни генә улым иде, бүген 35 тула. Шундый матур мизгелләр ул балам бик сирәк була. Ата-ананың теләге тик яхшылык балага. Үз баласын бәхетле күрү иң зур бүләк анага. Ни теләгәнеңә иреш, җитсин, ни бар үрләргә. Язмасын бу тормышта ул кайгы хәсрәт күрергә. Хатының сине яратсын, шатландырсын балагыз. Иң бәхетле, иң кадерле шәхесләр сез булыгыз. Кадерле Рөстәм Ривович, якыннарыгызның теләкләре матур, нәкъ алда сайлаган җыр сыман. Барысы да кабул булсын, ә музыкаль бүләкне бергәләп тыңлыйк. Тәүге яуган ләйсән яңгыр булып, язын чәчәк аткан гөлләр булып, син тугансың бу фанный дөньяга, көтеп алган газиз бала булып. Изге теләк белән барча дуслар килгән, тәбрик итеп сине туган көнең белән. Яшә бәхет белән, яшә шатлык белән, туган көнең белән, туган көнең белән. Гөрләтеп үткәрдең бала чагын, аның син көтмисең кайтачагын. Моңсуланма еллар үтәде, синең әле җырлап яшәр чагың. Изге теләк белән барча дуслар килгән, тәбрик итеп сине туган көнең белән. Яшә бәхет белән, яшә шатлык белән, туган көнең белән, туган көнең белән.
Yıllar ağayırgan aklar bulup, yazmış sınıy salkın karlar bulup, biz yaşayıp izleysen yangır bulup, esin yaşa sönmez bir jır bulup. İzgi tilak bilen barcha dostlar kelgan, tabrik etib seni tuğan kuning bilan. Yaşa baxit bilan, yaşa shodlik bilan, tuğan kuning bilan, tuğan kuning bilan. İzgi tilak bilen barcha dostlar kelgan, tabrik etib seni tuğan kuning bilan. Yaşa baxit bilan, yaşa shodlik